Хәзер, хөрмәтле телевизор караучылар, сезне җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Бүген зәңгәр экраннар аша без Нугманова Кифая Зәкәрия кызын бәйрәме белән тәбрикләрбез. Мингәр авылында яшәүче Нугманова Кифая Зәкәрия кызына 80 яшь. Әниебезне юбилее белән котлыйбыз дип язалар. Хөрмәтле юбиляр, сезнең балаларыгыз. Кадерледән кадерле әниебез. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Без һәр вакыт сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Кояш җиргә нурын сипкән кебек, синнән әни нурлар бөркелә. Без телибез сиңа кояш гомере, кояш кебек син дә бер генә. Әниебез кешелекле, тырыш, туры сүзле һәм гадел булуы белән безгә үрнәк булып тора. Әтиебез Рифкат белән бик матур итеп яшиләр. Без аларга тагын да озын, тигез гомер телибез. Андагы күркәм сыйфатлар ярдәмчел булган өчен күрше-күлән, авылдашлар бик хөрмәт итә үзен. Кайчан гына кайтсак та, чиста-пөхтә өйдә сый тулы, мул табын белән каршы ала. Ул әзерләгән тәмле ризыклар белән сыйлануы, ихлас күңелдән сөйләшеп утыруы барыбыз өчен дә зур бәхет. Кызганыч, тормыш сынавы, бала хәсрәте дә безнең гаиләне урап узмады. Бик яшьли төпчек инебез Ленар мәңгегә арабыздан китте. Бу кайгыны да әти-әни сабыр гына бер-берсенә терәк булып уздырып җибәрделәр. Бу авыр вакытлар үткәндә калсын, кайгы җиле ишек какмасын. Кадерле әниебез, сине бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа имин тормыш, бәхетле тыныч көннәр, иң мөһиме күңел тынычлыгы һәм корычтай нык сәламәтлек, тормышыбызга ямь өстәп, авырмыйча яшәвеңне, озын гомер итүеңне телибез. Олы җанлы, ачык йөзле, киң күңелле, ярдәмчел, шәфкатьле бит син, әни. Киләчәктә дә бәхетең түгәрәк булсын, балалар игелеге күреп, оныкларга кадерле әби булып, әтиебез Рифкат белән пар канатларыгызны тигез кагып яшәргә язсын. Кадерле әниебез, күпме еллар узган, әни, сизми, сизелми генә. Тормыш юлын синең кебек матур үтәр кем генә. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, син булганда өебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле, әни, йөзгәчә. Кешелекле бит син, олы җанлы, ярдәмчел син дуска, туганга. Әнидән дә газиз кеше, белмим, бармы, без бәхетле тик син булганда. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен, сәламәтлек сиңа, әни, олы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле, шәфкатеңнең иге-чиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Рәхмәт, әнкәй, гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Кадерле әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан аермасын, туган өебезнең бусагасыннан бер кайчанда бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең-мең рәхмәт сиңа, әниебез. Иң изгетләкләр белән әтиебез Рифкат, улың Фердинанд, кызларың Энҗә, Ләйлә, киленең Әлфия, кияүләрең Рамил, Рөстәм, оныгыныкчыкларың бу котлауларга кода-кодагыйлар да кушыла диелә котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе юбиляр Нугманова Кифая Зәкәрия кызы, сезне шушындый зур олуг бәйрәмегез, 80 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрегездә дә тигезлектә бәхетле булып, балаларыгыздан, оныкларыгыздан игелек күреп, бу дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп яшәргә Ходай насыйп итсен үзегезгә. Ә хәзер инде якыннарыгыздан иң матур җырны да кабул итеп алыгыз. Şeşkelerday nazla bizini Gaziz ənkəy üstürgən Şal düşməgən yıllar ana Appak qalfaq kiydirgən Ənkəylərinin uytüləgi Hər şaq yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa Ənkəylərinin uytüləgi Her
şak yerdemişi yolga çıkma enekeylerden fatihalar olmayşa. Enkeyiminin ok şeşleri op şeşkeler ömür birgen iman birgen bizge enkeylerinin uytılegi her şak yerdemişi yolga çıkma enkeylerden fatihalar olmayşa. Enkeylerinin uytılegi her şak yerdemişi yolga çıkma enkeylerden fatihalar olmayşa. Metruşkalı şeyler bilen her şak küte analar suanmasın samavarlar koynap tırsınlar olar. Enkeylerinin uytılegi her şak yerdemişi yolga çıkma enkeylerden fatihalar olmayşa. Enkeylerinin uytılegi her şak yerdemişi yolga çıkma enkeylerden fatihalar olmayşa. Yolga çıkma enkeylerden fatihalar olmayşa. Hürmetli televizor qaraşçılar, Soba Dulqınları televideniyasының jırlı bölek tapşırığı sizden qutlау xatların kütüp qala. Yaqınlarıгызны təbriklәп qutlау xatlары yazarga unutmagыз. Motor jırlar bilen zəngər ekranlar aşa motor tileklerini de eriştirerbiz. Bugünkə biz sizning bilen sabullaşabız. Yollarıгызны күңелле итеп үткәрегез һәм үзегезне саклagыз.